Кишка 9-ші арты эфирда Татарстан хабардары программасының төп шығарылышы студияда Фәнис Камал хайырлы кеш бүгін біздің программада. Замана офеті. Малай қызны қиыны, сыныпташлары қорап тұра. Әгер де бұл ситуацияны көрмеше, ішітмеше ғына қалдырсалар, ол тағын болырға мүмкен. Түбән Камада болған шоқ қатырғыш уақиға бойынша текшіру үші башланған ма? Бұл хақта толырақ Рүзәл Шарипов. Грипп әлі таралып үлгірмеген, лекин коронавирус менен аурушылар саны арта. Мы идем ниже эпидемического порога, но вместе с тем ситуация на сегодня, вот она пока так немножко у нас начала прирастать. Республикадағы эпидемиологик вәзгіет хоқында. Біздің материалда. Иртәгә республика рәисе дәүләт советына йыллық юлламасын жеткерәчәк. Бөтен юллама дәүләт советына гына түгел, бөтен республикада эшләү органнары өчен. Йылның төп сәяси вакыйгаларының берсенә әзерлек ничек бара? Гөлнәс Сәйфетдинова күрде. Түбән Каманың 31-ші мәктәбендә килеп чыккан хәл бөтен республика халкын тетрәндерде. Монда 5-ші сыйныфта укучы малай үзеннән кичкенерәк кызны кыйный. Бу роликта халыкны балалар арасындагы мөнәсәбәттән бигрәк укытучыларның битарафлыгы тон калдыра. Алар сугышчыларны айырга да килмей. Хәзер кыз хастаханәдә дәвалана, аның баш мие селкенгән, Эчке эшләр министрлыгы тикшерү алып бара. Кыз белән малай арасында низак ни сәбәпле килеп чыккан? Ни өчен балага беркем дә ярдәм итми? Бу хакта тулырак алдагы материалда. Малай кызга башта суга, аннан чешиннен тартып йыга, соңрак тибә башлый. Һәм буларның барысында сыйныфташлары читтән карап тора. Ярдәм итүче юк. Социаль челтәрләрдә таралган видеодан күренгәнчә, узып баручы укытучы да балаларны аерырга ашыкмый. Видео язманы кызның әнисенә, аның сыйныфташы җибәргән. Учительница, которая... Я не могу сказать, что она равнодушно проходит, потому что она все-таки кричит там что-то ему, но в то же время она к ней не подходит. Соңрак ачыкланганча, балалар тәнәфес вакытында уенчык бүлеше алмаган. 5-ші сыйныфта укучы малай 8 яшьлек кызга шулай ташлана. Бу хәлдән соң кызны дәресләрдән азат итеп, өенә кайтарып җибәрәләр. Позвонила учительница. Кызымның хәле турында сыйныф җитәкчесе хәбәр итте. Хастаханәгә мин аны үзем алып бардым. Кызымны кыйнаган малайның әти-әниләре элемтәгә чыкмый. Мәктәп исә рәсми җавапта балага беренче медицина ярдәме күрсәтелде дип хәбәр итә. Әмма бу ялган. Видео социаль челтәрләргә куелганнан соң 200-гә якын кеше үз фикерен язып калдырган. Кемдер укытучының битарафлыгына гаҗәпләнә, кемдер кызны кызгана. Бу ишрак беренчесе түгел дип язучылар бар. Минем кызым паркта йөргәндә шул малай аның янына килеп йодрыгы белән башына суккан иде. Ул исәптә тора икән. Бу беренче очрак кына түгел, психолог белән эшләргә кирәк. Сүзем юк, балалар тыныч кына карап тора. Берсе дә ярдәм итәргә ашыкмый. Димәк, ул моңарчы да балаларга зыян китергән. Табиплар сүзләренчә, кызның баш мие селкенгән, тәнендә кара янган урыннар бар. Татарстанның Ичке эшләр министрлыгы бу хәлне тикшерә башлады. Мәктәптә махсус комиссия утырышы узачак. Бүгенге көндә инде әлеге вазгыять буенча тикшерү үткәрелә, һәм инде әти-әниләрне һәм бәлек булмаган балалар белән эшләүче инспекторны чакырып, бу безнең эшке комиссиядә каралачак. Татарстанның бала хокуклары буенча вәкаләтле вәкиле Ирина Волынец бу вакыйганы үз контроленә алган. Увиденное вызывает шок. Видеоны карагач мин шок каттым. Малайның үз-үзен шулай тутышы куркыта. Күргәнебезчә кыз бала аңа берничек тә җавап кайтара алмый. Малайның әти-әниләре белән күрешеп сөйләшергә кирәк. Әлбәттә балаларга психологлар ярдәм күрсәтәчәк. Әмма кылган гамәле өчен җәза да булырга тиеш. Моны суд хәл итәчәк. Кыз үз-үзен якламый, чөнки ул инде психологик яктан подавлен. Ул очракта син жертва, син бер нәрсәдә эшләмәсәң, чөнки синең эмоцияларың уже күтәрелә. Әлеге видеоны караган психолог ни өчен кызга беркемнең дә ярдәм итмәвен аңлый алмый. Сыйныфташлар да, укытучылар да битараф. Әйтерсең, бу мәктәптә мондый хәлләр даими кабатлана. Гадәттә агрессор кеше ул үзеннән көчсез рәкне эзләй, чөнки аңа бер нәрсә әйтергә була, аның белән бер нәрсә эшләтергә була. Ике якта да психологлар белән дә эшләргә кирәк, һәм тагын сыйныфлар белән дә эшләргә кирәк, чөнки әгәр дә бу ситуацияны күрмеше, ишетмеше генә калдырсалар, ул тагын булырга мөмкин. Татарстан мәктәпләрендә мондый очракларның булганы бар инде. Узган ел Дәрвишләр бистәсендә укучы малай 2-нче яш үсмергә пышак белән кадады. Яршалының Асылташ приютында яш үсмерләр үзләреннән кичкенәрәк малайны кыйнады. Түбән Камада исә кызның әнисе полициягә һәм прокуратурага гариза язган. Рүзәл Шарипов, Лиана Бахтиева, Альбина Минаева, Яңа Астрахан.
Татарстанда грипп очаклары әле күп түгел, ләкин коронавирус белән аурушылар орта, хәзер 769 кеше авырый. Республикада 10 ковид госпитале эшли, оларның 17% буш, дип белгечләр. Грипп соңгы атнада 7 кешедә ачыкланган, ОРВИ белән аурушылар 14 меңгә җитә. Әлеге сезонлы аурулар узган атна белән чагыштырганда 19%-ка күбрәк теркәлгән. Хәзер Татарстанда эпидемиологик вазгыять тотрыклы дип санала, аны ноябрь ахыры, декабрь башында күтәрелер дип фаразлыйлар. Мы идем ниже эпидемического порога, но вместе с тем... Без эпидемиологик шикка житмеды гали, лекин аурушилар саны орта, ширге қоршы тұрының нәтижелі шарасы прививка қодату. Хазір республикадағы вакцинының 50%-ына қолланылған. Бірінші ширатта еклі хотын-қызлар хам медицины қызметкерлеріне ясыйбыз. Республика халқының 60% болса да прививка қодатса, хәл тұтрықлы болыр еді. Это сезонный коронавирус. Быйылғы сентябрь 21-ші ғасырының иң жылы сентябрі болғаны. Мұндай жылы айлар шулай 2015-ші хәм 2023-ші йылларда күзетілген. Орташа температура нормадан 3 градусқа юғарырақ тұра. Холық ағышларда яфрақта сорғай медеп ғажепләне. Хәзір Татарстан антициклон йығынтысында шул себепті күндіз температура 23 градусқа қадар көтерілі. Синоптиклар мұндай хауа тұрышы 4-ші октябрьге қадар сақланыр деп фаразлай. Түнлі де температура нормадан юғарырақ болашақ. Ертеге ғана Татарстан Астанның күнге хәмі күнші ұш районларында қырау тұшашек бірінші қор 22-ші октябрьде яуырға тиеш. Атнаның түп вақиғасы ертеге республика рейсі дәулет советіна юллама білі мұражиғат итешек. Алдағы елға Татарстан өсішін белгілешек мақсатлар, бұрышлар хәм иқтибар юнәлтәсі мәсәлдер ашықлана. Әр елінің юлламаның өзіншелігі де бұла. Шақырылған қонақлар ғадетті бүтін республикаға өрнек шәхісләр. Юллама вақытында 2022 йыл цифрлаштыру йылы деп иғлан етілді, 2021 йыл туған тілдер хәм халықлар бірдәмлігі шиғары белән өтті. Быйыл ни көтәсі? Бұл хақта Гүлнәс Сәйфетдинова. Зур концертлар залында рейс шығыш ясайшақ микрофонның тоушын келелер. Залдан тыңлағанда да, экран аша қорағанда да бірнінде хилафлық бұлырға тиеш түгіл. Әзірлік барышында әр деталь мұхим. Рүстем Минханов шығыш ясайшақ трибуны орнаштырылған, Россия хәм Татарстан әлемнәрі қойылған шешеклеріне иртен алып келешеклер. Иртеге береді тұрмыш қойнайыншақ. Дәулет хәм муниципаль орган уәкілләрі, рәсми затлар, түрлі ұйышма жетекшілері, министрлар, мақсус қонақлар барлығы 760 кіші шақырулы. Хәм хәрбірсінен қойда отырашағы түгел белгілі. Әйтек орталарақ мақсус шақырылған қонақлар орнашашақ, СВО-да қатнашушылар, қызмет династиясы уәкілләрі, волонтерлар, спортшылар. Енді бірнеше ел юлламаға қызметі қозанышлары білән өрнек шәхістер шақырыла. Именлікні сақлауға айрым иқтибар берілі. Температурасы болғандар мен әшінді жайланмада ашық көрінешек. Татарстан Республикасы рәйсінің дәулет советіна еллік юлламасына енді әзірләну бір айдан артық бара. Әлбәтті енді ол өзі ұлышын алып бара, түрлі кеңешмәлер ұзды. Цифрлар бойынша, нендегі проблем сұраулар болған үлші. Хәм енді мені Арстан Нұрғали үшіндей бұрыш қоя, ол бетінде юллама дәулет советіна ғана түгіл, бүтін республикада ішләу органнар үшін. Рүстем Минханов текстінің іштелігін әлі бүгінде өзгеріш түзетмек ретірге мүмкін шуын саңлашыла бүгінгі күн көзілігінден мұхим саналған мәселелерінің бірсі де шитте қолмай ашақ. Республика біздің иқтисатына юғарырақ тезләніш өсішіне керекілігі белгіленіп өтер деп ойлаймын. Чөнки біздің бик көп предприятиелеріміз бар. Ил қорқынышсызлығы үшін де әшілі бек көбісі. Хәм шуңа көрі түрлі дәрежедегі дәулет жетекшілік структуралары, үш берушілер хәм үш башқарушыларының да мінәш ұшы зор жауаплылықны тұйып, оңа теңдәш жауаплылық біләшілеулері тәләп етілер деп өлем аның шығашында. Хәм мақсус қарби операцияға менімше бек зор ұрын берілер, шынке дистелеген мін егітлеріміз біздің еліміз жазмыш үшін күрешелер. Экономик ішлемесе, әгер бюджет қақша кірмесе, ол бір нәрсені ішлеп болмыш. Оның үшін шуа жоқ, міне промышленность қада, ауыл қожалық һәм башқа өлкәлерде тағында нешік яхшы эшләргә турында әйтер деймін. Татарстанда иң түге төп юнәлеш ул міне кіші үшін, кішінің тұрмышын яхшытырға, хәтта міне мәдәниеттен, мәғрифәттен, мәғрифәткә ихтибар алып, һәм әлбәттә міне конкурент бұл конкурент дүниеде матур етіп, яши тұрған, ішлей тұрған, хәм келешек бара тұрған кішіні өстірген. Хүкімет уәкілләрі тұрмышының айрым тармақларындағы проблемалар шетте қалмас деп санай.
промышленность, бизнес кадрлар житми. Бу мәселе күтәрелерде бойлим. Тәрбия мәселесе, кадрлар мәселесе, әлбәттә, тел мәселәләре читтә кала дип уйлам. Бу елда минемчә рухка, безнең рухыбызга, безнең мәдәниятебезгә бик зур игътибар була. Татарстанда гына түгел, бөтен Россиядә инде безнең өчен традицион кыйммәтчелек, гаилә принципларын ныгыту, бу хакта да мин инде фикерләр булыр дип уйлыйм. Ну, һич шиксез, әлбәттә, бүгенге көндә менә идеологик проблемалар белән генә халыкны инде тынычландыру мөмкин түгел, инде ул менә социаль проблемалар ничек хәл ителергә тиеш. Медицина бүгенге көндә ничек үсә, менә фатирларга түләү һәм башкалар хакында да тәфсилләп сөйләр дип уйлыйм. Республика рәисе юлламасын һәр татарстанлык арыяла ТНВ каналы турыдан-туры трансляция ясаячак. 8 телекамера урнаштырыла. Рөстәм Миңнеханов чыгышын иртәнге 10-да башлый, якынча сәгатьтә 10 минут барыр дип фаразлана. Юллама тәмамлануга депутатлар Дәүләт Советына сессиягә керәчәк. Гөлнәс Сәйфетдинова, Рәмзил Гарипов, Наил Абдуллин, Яңа Гасыр каналы. Татарстан делегациясының Омск өлкәсендә эшлекле сәфәре дәвам итә. Вице-премьер Васил Шайхразиев Башреченск районында төзелгән беренче мөселман зиратын карады. Бу як авылларында 3000-дән артык татар яши. Моңарчы милләттәшләребезне күрше авылларда җирләгәннәр. Иң якыны 20 чакрым була. Татарстан өлкә җитәкчелегенә ярдәм сорап мөрәҗәгать иткәч, 12 гектар җир кишәрлеге дә бүлеп бирелә. Шуннан соң аны җыештырып, койма белән урап алалар. Безнең республика халкы акчалата ярдәм күрсәтә, төзелеш материалларын өлкәнең Иртыш милли мәдәни үзәге рәисе Тамир Алимбаев сатып ала. Быел зиратта җеназа намазы уку өчен бурадан кечкенә генә мәчет тә салалар. Ул да Татарстан тырышлыгы. Бу инде хәзер авыллар бетеп баралар. Авылларга бара алмыйсын. Юллар юк. Кышын бездә сабыр бит ул. Буранлылар апара алмыйсы. Юлларны чистартмыйлар. Ә монда асфальт килделәр, күмделәр. Мәңнән рәхмәт дип әйтәм мин. Марат Ахматов бүгін Өзбекстан Ұлы Мәжлесінің закон шығарушылар палатасы рейсі орынбасары Акмал Сәйдов үлін шырашты. Ол Татарстанға юристлар форумында қотнашыр үшін келген парламента республикалар арасындағы әлімтәлерінің нығыту турында фикір олышалар, ойруша парламент ора мүнесіпетлеріні кеңейтуге зор иқтибар беріле. Марат Ахматов білгілі бүткенше, иллер арасында қызметтешілік елдан ел орта, узған ел Татарстан білен Өзбекстанның тавар әйләніші 370 миллион долларға жетті. Акмал Сәйдов біздің республикана стратегия Стратегик яктан мөһим партнер дип саный. Юристлар форумында катнашыр өчен Казанга Россия төбәкләренең Конституция Советы җитәкчеләре дә килде. Эшлекле сәфәр барышында Татарстан депутатлары белән очраштылар. Аларны Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин исеменнән урынбасары Юрий Камалтынов сәламлый. Татарстанда беренчеләрдән булып Конституция Советы оештырылды. Әлеге структура республика һәм гомумән илнең хукук системасында лаеклы урынын алачак ди ул. Қазанда болашақ ұшушыларына, инженерларына барлайлары бүгін башқаланың IT паркында пилотсыз авиация бойынша бірінші фестиваль да башланды. Онда 3 күн дауамында 2500 бала ұша тұрған аппаратларына жию, олар білен идарә ету бойынша ұсталықларын арттырашақ. Ұйыштырушыларының түп мақсаты талантлы яшьләрін ашықлау. Алсу Захидуллина балык бистәсе кызы хәзер Казанда укытучы психолог һөнәрен үзләштерә. Безнең киләчәк һич шиксез пилотсыз оча торган җайланмалар белән бәйле ди. Буш вакытларында коптерлар җыю белән кызыксына. Монда фестиваль буласын белгәч мастер-класска килгән. Әлеге аппаратларның төзелешен энәсеннән җебенә кадәр белә. Ул магнитны үзенә җыя, тарта һәм импульслар буенча җибәреп, ул Казанда пилотсыз авиация фестивале башланды. Анда 14 яштан катнашырга мөмкин. Кемдер аппаратны җыеп күрсәтә, икенчеләре оста итеп идарә итә, ә кайберәүләрен тәүге тапкыр күрә. IT паркта ачылыш тантанасы үтте. Фестивальнең төп максаты әлеге тармакны яшьләр арасында киң җәелдерү дип оештыручылар. Пилотсыз оча торган җайланмалар турында сөйләшү хәзер ул бик актуаль тема. Ә инде Фәннәр академиясенә килгәндә, без монда зур мөмкинлекләр күрәбез. Фәнни эшләмәләр булдыруда галимнәрне җәлеп итәргә кирәк. Татарстан әлеге юнәлештә ил күләмендә алдынгы төбәкләрнең берсе. Апрель айында Сахалинда оча торган аппаратлар ясау буенча ярыш узган иде. Анда 180 катнашчы арасында Татарстан вәкилләре беренче урынны яулаган. Республикада бу юнәлешкә өметләр зур дип белгечләр. Булачак инженерларны мәктәптә үк тәрбиялиләр. Инженер кадрларны әзерләү ул бит инде 11-не бетергәннән соң гына башланмый. Ул башлана балалар бакчасында. Менә шушы ничек тә булса кызыксыну уяту нилергә, техникага, авиа буенча, суды буенча, әлбәттә инде, суды модельләрен әйтәбез инде.
Мене бу әйберләр башта бик кирәк әйберләр. Фестиваль 3 көн дәвам итә. Монда Татарстанның төрле район һәм шәһәрләреннән 2500 кеше катнаша. Тәкъдим ителгән пилотсыз оча торган җайланмалар да республикада җитештерелгән. Белгечләр алар турында сөйли, мастер-класслар үткәрә. Менә бу безнең төрле-төрле захватлар, электромагнитные һәм механические. Балалар шөгыльләнә шулаймы? Балалар шөгыльләнә. Казанда балалар IT-паркы эшләп килә. Анда 30 юнәлеш, шул исәптән авиация өлкәсе белән дә 250 укучы даими рәвештә шөгыльләнә. Балалар үз куллары белән авиамодельләр төзиләр. Әмма ул үз куллары белән аларны очыралар. Казанда узучы әлеге фестивальнең исеме татарча тәрҗемә әйткәндә күккә күтәрелү дип атала һәм аның исеме җисеменә туры килә. Бәшир Рәми исемендәге IT-паркның түбәсендә дә мастер-класслар оештырылган. Бүген авиатормакта беренче адымнарын ясаучы яшьләр киләчәктә атаклы очучылар, инженерлар һәм галимнәр булырга мөмкин. Казандагы фестиваль 3 көн дәвам итә. Сентябрь-октябрь айларында ул Россиянең тагын 17 төбәгендә узарга тиеш. Анда барлыгы 30 мең кеше катнашыр дип көтелә. Илдар Сафиуллин, Владимир Гульянов, Яңа Гасыр каналы. Түбән Камада милләттәшебез күренекле галим Азат Зыяддиновның исемен мәңгеләштерделәр. Җәмәгать һәм сәясәт эшлеклесе, профессор, заманында Дәүләт Советы депутаты, Татарстанның Фәннәр академиясе әгъзасы, хәйриячы озак еллар яшәгән йортка хәтер тактасы куелды. Исән булсаңа быел 85 яшь тулыр иде. Дистә еллар нефть химиясе тармагында эшләп, милләт мәнфәгате белән яшәгән шәхес. Туган телне, авыл мәктәпләрен саклауга зур көч куйган милләт пәрвәр була ул. Түбән Камадан безнең материал. Азат Зыяддинов истәлегенә хәтер тактасын химиклар проспектындагы 51-нче йорт диварына урнаштырдылар. Монда ул 23 ел яшәгән. Очрашуга галимнең шәкертләре, нефть химиясе һәм аны эшкәртү предприятиеләре, фәнни лаборатория җитәкчеләре, уку йортлары мөгаллимнәре, туганнары җыелды. Тактада аның энергиясе булырга тиеш дип карадык инде. Аның теге менә түптән карашы, күз астына килтергән карашы. Шу фикерләрне, безнең хәтердә калган фикерләрне без аның менә шул тактада бүген бирәсебез килгән инде. Азат Зыяддинов 100-дән артык ачыш һәм 170 фәнни хезмәт авторы. Тактага бүгенге буында безгә кадәр яшәгәннәрнең хезмәте һәм көче бар. Киләчәк буын безнең хезмәт нәтиҗәсендә яши алсын дип язылган. Ул шулай дип торган була. Әтием безнең шәребез һәм милләт өчен йөрәге белән янып хезмәт куйган кеше. Түбән Каманың мәдәни бренды саналган Җидегән Чишмә әдәби музыкаль берләшмәсенә нигез салучыларның берсе ул. Безнең шәребезнең Үзәк мәчетенә шәһәр уртасына салынган инициатор булды ул. Азат Зыяддинов хезмәт юлын 68 елда Түбән Кама нефтехим предприятиесендә мастер булып башлый. Фәнни технология Үзәк директоры дәрәҗәсенә күтәрелә. Гыйлми хезмәтләре турында конференциядә фикер алыштылар. Анда политехника клиенты студентлары катнаша. Безне ул специалистлар булып килгән вакытта җыеныбызны менә сойлап алып, җыеныбызны менә күреп, һәм сөйләшеп, кайсы юнәлешкә кирәк киткәнсен белеп, шунда кертеп җибәреп, безне укытып чыгарды без ашам ачып. Халык иҗаты йортында сагыналар сине якын дуслар дип исемләнгән кеше авызда. Азат Зыяддинов Түбән Каманың милли мәдәни тормышына зур өлеш керткән. Аның тырышлыгы белән шәһәр урамнары Тукай, Сөембикә, Бакый урманчы исемнәре белән атала, милли гимназияләр ачыла, Абдулла Тукай, Муса Җәлилгә һәйкәл куела. Әнәмдә биредә аның нефтехимия өлкәсендә нефтехимия гигантының фәнни тикшерү үзәгенең җитәкчесе буларак та, фәнни химия фәннәр докторы буларак та әйтеп буздылар. Ләкин иң беренче чиратта ул бөтен жаны белән, тәне белән, күңеле белән татар милләте өчен жан атып бирде. Туган ягында ул чишмәләрне төзекләндерә. Кабер ташларының тарихын өйрәнеп, Казан ханлыгы чоры 1541 елга караган яткәрләрне ачыклый. Таузар урамнарына асфальт, башлангыч мәктәп салдырта. Мәктәпне түгел, авылны саклап калды ди якташлары. Ана Таузар турында язган шигырьләре һәм Ана Таузар булуы хакында үзенең ничек итеп аннан китүе, ләкин күңелемнең шул Таузар булуында калуы турында шундый матур хикәя язган иде. Исән булса аңа быел 85 яш тулыр иде. Юбилей уңайыннан китап чыгардылар. Азат Зыяддиновтың «Кызыз жан», «Еллар», «Юллар», «Уйлар» дип атала. Сәрия Хабибуллина, Гүлия Нигматуллина, Рафаэль Рәкипов, Яңа Гасыр каналы. Казанның Зәкәт хәйрия фондында мохтаҗларга гышыр садакасын тараттылар. 4 тонна азык-төлекне башкалага Алексеевск һәм Балтач районы мохтәсибәтләре алып килгән. 60-тан артык аз кирәмле һәм күп балалы гаилә, өлкәннәр һәм физик мөмкинлекләре чикле кешеләр җиләк-җимеш һәм яшелчәле булды. Татарстанда гышыр садакасын октябрь ахырына кадәр җыячаклар. Былтыр 827 тонна ризык өләшенгән. Быел күбрәк тә булыр дип ышаналар.
күзгі неғметлерден власыфларға үліш шығаралары бұ көп балалы ғойлі. Ұлы ұларына ДЦП диагнозы қойылған. Оны дауалауда да Зәқәт Хейрия фонды ердемінен тошламаған. Ешешелер оласы ұрынға ұлақшаны башқа айбірге тұтып бола. Талақтыға ле барсына да көбейтіп бәрекәтін берсін. Білдіға дайынды біз сұнды ердемшіл кішілер үшін. Яқшыңыз бәрен балдым. Ғалия Мингалиева да ешешелі болды. Оңа 73 еш. Елғызы ғымрейті. Бақшасы йоқ. Шуңа ғышырса да қасын алу зұр ердемді ол. Мен бек рахматлы, что меня берелер. Жұшы ердем, ешешелер берелер. 4 тонна озық тілікні Қозанға Алексеевс, Қамбалташ районы мұқтасибетлері кетірген. Қопшықларда бәрәңгі, кишер, суған, шигіндер, Зәқәт фонда оны оз кірімлі қам көпбалылыларға үлкенлерге тораттым. Сентябір ұтасынан жилек жимыш қам ешілше білен 250-ден орта қойлы тәпін етілген. Алар мұна ел сайын ғышыр садақалары үләшелер, мұна шуқатлы халық жиыла, аларының бітінісінде тігі ешілшелер жилек жимыш білен тәпін етіп тұру, ол фондның бик зур іші деп ойлаймын. Хәйірнің әлегі түрі бақшадан жиып алынған ұңышының ұннан бір үлешін мұқташыларға таратудан ғибәрет. Үшір ұл зәкәтінің бір түрі болып тұра, яғни иқтияры түгіл, мәжбүрі болған сондай ғибәдәт деп айтып. Ләкен аның нисабы йоқ. Мұқташыларға ғышыр садақасын 8-ші ұл рәттен Татарстанның барлық мұқтасибетлерінде жиялар. Бұлтыр 827 тонны ризық үлешінген. Әтек Оқсубай, Хамсорман районларында ғышырыны біртікілі культуралардан Әлайыш мұқтасибетінде ұннан шығарғанлар. Олия Сабирова, Альбина Минаева, Яңаға Сыр каналы. Язға шешудан соңына түгіл күзгі үшілер тәмамланғашта Сабантуй бұла. Мұнысы енді музыкал Сабантуй ТМВ каналында яңа сезон үшін яңа топшыру әзір. Онда 90-шы иллар легендалары хәм эстраданың хәзіргі популяр башқаравшылары шолайық әлбәтті ешлер де шығышасы. Музыкал Сабантуй Марат Ахметов жетекшілігіндегі туған тілдеріні соқлау комиссиясы ярдамы білен түшірілі хәм халқымыздың мәдени мирасын танытуға юз тұта. Тамашашы үшін яңа проектлар хәр уақыт қызықлы. Мұнсы қатнашушыларының көп популяр болуы хәм тапшыруының бүтінлей башқа форматта әзірләні өбіләнік жәлібейті. Ол Татарстан рейсі қоршындағы туған тілеріні соқлау комиссиясы ярдамы білен түшірілді. Телевизор қараушы 15-10 секунд үшінде сенің білім қалырға тілеме, башқа каналға көшірге тілеме. Ол бет 15-7 секунд үшінде хәл ете. Әйе шыңа көрә біз бүгін визуализацияға бек нық басым ясарға мәжбүр біз. Хәм біз аны шулай етіп ішләдік тә, ең яқшы техниклар ішләді бұл проект. Икі республиканың ең яқшы декораторлары ішләді деп әйтірге керек. Ләкен шулық вақытта, әгер де сені тұтып та қалдыңды, өзіңнің каналыңда алып та қалдыңды, ләкен сенің іштәлігің сой екен, іштәлігі юғ екен, мұнды проектінің мәғнәсі болмасы еді. Шуңа көрі іштәлікке де бек зұр басым ясалды. Жершілар 4 турда күшісін аша біріншісінде өз жерін башқарағаннары бір-бірсінің хитлары білен алышын алар. 3-ші тур баян яйса гитарыға башқарылатырған жер бұлырға тиеш. 4-ші турда тамаш ашында премьера күте. ТНВ каналында шындай проект юг дәлі, шындай зұр етіп, ұтап келіп, декорация тізіп, шындай эмоцияларын табып проект әлі болмаған. Жер бейрәме буыннар ұшырашуы татар жері эстрады сәнғат турында бәхәсті. Элвин Грей, Лемира Нәғимова, Зыхра Шарифуллина, Илсия Бәдірдинова, Бәшира Насырова, Лилия Хамитова һәм башқа жершілар қатнашашақ. Бұл проект білән татар жерінің матурлығын, татар жерінің тирәнлігін һәм ол әлі бізден соңда келген буынларға нәқ мінә жер боларақ, қиметлі продукт боларақ тапшырасы келді. Музыкал Сабантуй болса да мұнда жеңілушілер болмайашақ. Әнішік сәнғатыны бәйләп болай, нішік мінә мәселен, бар күшіңі жиып тұрып бас, яқшырақ мы? Яки су бойында ұшақ яна яқшырақ мы? Ол бет шуны қатлы күшілі жырлар, әләкен ол сенің күміл қалатыңның ғ Топшыру эфирға шыққаннан соң тамашашы үзуік бәйелер. Социал шілтерді тауыш беру мүмкінлігі бұлдырыла. Активлар үшін отына сайын 10,000 сон көлемінде құшала табулек ойнатылашақ. Бірінші топшыру ноябір башында көрсетілі. Анонсларыны көзетіп барығыз. Мүлінәсі Айфадзинова, Найл Абдуллен, Яңа ғасыр каналы.
Бүгін Татарстанның Милли музейінде Мексика мәдениеті күннері башланды. Мұнда әлігі елінің бой тарихи мирасына бағышланған фото көргәзме ашылды. Юздеген кадрда Мексиканың ғажайып табиғаты, тарихи хайкәлләре, милли уйын һәм бәйрәмләре дә шағылдырылған. Күргәзменең ашылышына Мексиканың Россиядәге ғәдәттән тыш һәм тулы вәкаләтле илшесе Эдуардо Вильегас Михиес килде. Мексика мәдәнияте көннәре республикада якшәмбегә кадәр барачак. Илнең тарихына багышланган фильмнар күрсәтеп, яңа китап тәкъдим итәргә планлаштыра. Мексика илчесенең хатынынан милли ризыклар әзерләү буенча осталык дәресе дә алып булачак. Сез Татарстан хәбәрләре тапшыруын карадыгыз. Хәзер рекламадан соң Рәү Шакиров һава торыштырында мәгълүмәт җиткерер. Сау сәламәт булыгыз. Проверьте здоровье ребенка в гемотест. Общие анализы крови и мочи, оценка уровня витаминов, диагностика детских инфекций и аллергий по программе «Страна гемотест». Привет! С вами «По правилам» – программа, в которой мы расскажем, как на дороге сохранить жизнь себе и другим участникам дорожного движения. Почему-то многие пешеходы уверены, что ночью их прекрасно видно на переходе, и водитель в любом случае их заметит и успеет затормозить. Разберемся, насколько это соответствует истине. Игорь, отойди, пожалуйста, от машины на отметку 50 метров. Как вы сами можете заметить, за 50 метров до перехода пешехода не очень-то и видно. И если пешеходу повезет, водитель успеет его заметить, то остановиться перед ним он сможет только в том случае, если скорость не будет превышать 60 км в час, а дорожное покрытие будет сухое. Если скорость больше, пешехода спасут только собственные ноги. Благодаря световозвращающим элементам вас будет видно на расстоянии 200 метров. В такой ситуации остановиться перед пешеходом не успеет только спящий водитель. Кстати, имейте в виду, что передвигаться в темное время суток вне населенных пунктов без световозвращателей теперь не только опасно, но и дорого. Итак, мы выяснили, что в темное время суток водитель издалека видит только пешехода со световозвращающими элементами. Остальные подвергают свою жизнь бессмысленной опасности. «27 сентября. День греческой косметики в аптеке «Фармленд». ШТРК «Тандем». Консультации экспертов, подарки и скидка 20% на косметику марки «Апевита». Қадырлы дуслар, Буа Дәулет драма театры Туфан Миңнуллинның «Йөрәк майын» пьесасы бойынша сахналаштырылган «Мишәрем шикәрем» музыкаль комедиясы белән сезнең якларга килә. 21 октябрь Балташ, 22 Әтнә, 23 Теләше, 24 Петрәш, 25 Кукмара. Килми күрми калмагыз, шәп булачак. Татарстанда 12-нче ел сайын уздырыла торган ачык республика телевизион эшләүче яшьләрнең «Наше время безнең заман» иҗат фестивалена гаризаларны кабул итү дәвам итә. Катнашу шартлары btzm.ru сайтында. Исәнмесез, сезнең белән студиядә мин Рәүф Шакиров. Татарстанда җылы һава торышы сакланачак, яуын-төшем ихтималы аз. Температура фоны нормадан 3-5 градусқа артығырақ, ә хәзер тулырақ. Яндекс Погода сервисы мәгълүматы буенча Орша, Кукмара һәм Яшел Үзәндә алмашынучан болытлы һава. Яуын-төшемсез. Көндіз температура плюс 20-22, төнлә плюс 10-13 градус. Буа, Койбыш һәм Тәтештә аз болытлы. Яңгырлар көтелмей. Көндіз 20-22, төнлә 11-12 градус жылы. Шиста, Яңа Шишмә һәм Мамадышта аяз булачак. Яуын-төшем көтелмей. Температура көндіз 21-22, төнлә 8-11 градус жылы. Яршалы, Түбән Кама һәм Октанышта кояшлы. Яңгырсыз көн. Температура көндіз 20-21 градус, төнлә 8-10 градус. Әлмәт, Бүгелмә һәм Баллыда яуын-төшемсез температура. Көндіз 19-21 градус, төнлә 6-8 градус жылы. Республиканың туристик шәһәрләрендә шулай ук жылы һәм кояшлы булачак.
Зияде күндіз 22, түнлі 13 градус жылы. Алмашынушан бұлытлы, яңшымсыз. Бұлғарда күндіз 20 градус, түнлі 12 градусқа яқын. Мұнда аяз, яңғырлар вағда етмелі. Алабуғада температура 21 градус, түнлі 10 градус. Қияшлы, яңтышым күтілмей. Қазанда аз бұлытлы, яғын түшімсіз. Күндіз 22 түнлі 13 градус жылы болашақ. Атмосфера басымы нормадан юғаррақ. Ультра күміш бағнасын 763 мм тәшкіл етешек. Жел күн яқтан секундына 6 метр шамасы. Дымлылық 25%. Жерінің магнит қары тыныш. Әлігімнен шулар, сіздің білен студияда мен Рауф Шакиров еді. Біздің білен қолығыз.